Сәлам, Бозатлык радиосында Татарча подкастының 2-нче сезоны. Пандемия тәмамлана башлап, дөньялар ачылырга торганда, Украинадагы хәлләр Русия туристларын янә шикләде. Русия һава ширкәтләре чит илләргә оча алмый, очкыч билетлары бәяләре экстремаль дәрәҗәдә артты. Россиянең үзендә дә көньяктагы һава аланнары ябылды. Ковидтан куркып булай да 3 елга якын өйдә яткан халык хәзер кайларда ял итә ала. Төркиягә билетлар никадәр артты. Казан һәм Уфадан чит илләргә туры очышлар бармы? Татарстан, Башкортстанда туристик инфраструктураның хәле ничек? Бу хакта Экзотика туристик агентлыгы җитәкчесе, туризм өлкәсендә зур тәҗрибәсе булган Айгөл Сафина белән сөйләшәчәкбез. Хәерле көн, Айгөл, хәерле көн, Рима. Исәнмесез, Рима. Сәлам. Һәм менә мин бүген Россия туроператорлар берлеге сайтын ачып, бераз мәгълүмат тупладым. Соңгы бүгенге мәкаләдән күренүенчә, май бәйрәмнәренә туроператорлар иң күп юлламаларны Төркия һәм Россиягә саткан. Аларның процентлары якынча 36-38% һәрберсенә. Россия буенча беренче урында Сочи. Чөнки анда әлегә очкычлар очаймы. Икенче урында Кавказ минерал сулары. Өченчедә Петербург, дүртенчедә Мәскәү өлкәсе һәм Татарстан, һәм бишенчедә Төньяк Кавказ. Кырым быел беренче бишлектән төшеп калган, беренчедән анда авиарейслар юк, һәм икенчедән вазгыять та тыныч түгел. Туризм өлкәсендә бүгенге вазгыять ничегрәк, Айгөл, менә сезнең бәяләвегезчә? Татарстаннан кайларга самолетлар оча, кайларга ял итәргә барып була дигәндәй. Иң беренчедән безнең беренче урында ул Сочи тора, ләкин җәйгә таба карасаң, аның бәяләре бик кыйбат. Сочи өчен бик кыйбат, мин дип уйлыйм. Кайбер кешеләр барбер бронировать итә инде Сочины, бәясенә карамыйча да. Ләкин бу бәягә Төркиянең шулкадәр әйбәт отельгә барып була шул бәягә. Монда инде кешедән карый. Баштан бик күп Турция, беренче урында Турция барды безнең, барды, аннары бит бөтен самолетларны алып куйдылар. Һәм кешеләр Сочига бронировать итә башладылар. Һәм ни өчен Сочи баштан бик әйбәт программа кэшбэк бара иде бит. Хәзер инде 15 апрельдә ул уже тәмамлады. Кэшбэк бик әйбәт 20% кешегә кире кайтарды. Шуңа күрә бик күп кешеләр 30 июньгә кадәр бронировать итеп куйдылар инде. Хәзер берсәк ситуация алышына. Чөнки Төркия бераз турецкий авиалинияларны куйды һәм бераз бәяләрен төшерде. Бу көннәрдә менә бу 3 көн карасак, күбрәк Турцияны нитә башладылар. Майга бәясе төште. Мәсәлән, 400 май бәйрәмнәренә 29-30 апрельләрдә бер 7 көнгә барсак, бер 38 4 звезды, 400 все включено. 500 50 меңнәр. Берсәк соңрак май бәйрәмнәре ахырына карасак, 8-9 майларда китсә кеше, анда берсәк бәясе төшә бара инде. Сочины карасак, мәсәлән, Сочины мин 1 июньгә карадым. 7 төнгә 2 кеше барса, ашаусыз. Иң беренче 200 отель, ул 50 меңнәр, 60 меңнәрдән башлана. Ул бу 2 кешегә. Әйбәт түгел инде, ничек берәр пансионат, завтрак ужин алсам, ул 100 мең төшегә. То есть, нәрсә дип әйтәм, Сочида сезнең завтрак ужин була шул бәягә, а Турциядә все включено була шул бәягә. Әле диңгез нинди әйме Сочида? Әле диңгезгә барып. Сочида Черное море, ул салкынрак та, ул июньнең ахырында гына җылына башлый, ә Средиземное море, нидә Турция, ул җылырак та. Әле анда теге яңгырлар, ниндидер ураганнар да булырга мөмкин. Ягъни теге җәй көне син гел кояш кына була, гел җылы гына була дип ышанып барып булмый ул Сочига гына. Кайбер кешеләр, ләкин бәясенә карамыйча, Сочины барыбер бронировать итәләр. Чөнки куркалар. Ой, Турциягә барасым, куркам, анда вдруг калсам, аннары нишләрмен, ничек мин аннан кайтам. Ләкин мин һаман туристларга әйтәм, сез туроператор белән полный пакет дип әйтәм инде. Полный пакет туроператор аша алсагыз, бер туроператор да чит илдә кешене калдырмый. Тагын нәрсә Турциядә? Турция июльдә, августта бәяләре кыйбат Турциянең, ләкин алар быел отельләр бәяләрен үзгәртмәделәр. Теге елны кебек калдырдылар. Ләкин турецкий авиалиния очкач, аның бәясе шул билетларга карата бик каты үсте. Мәсәлән, кайбер кешеләр январьда бронировать иттеләр, раннее бронирование. Әйбәт бәяләр булгач,
Хәзер аларның самолетлары эшмәй һәм аларга тәкъдим итә, туроператор тәкъдим итә, турецкий авиалинияга сез генә утыртабыз башка самолетка. Ләкин сезгә түләргә там 276 евро өстәмә түләргә кирәк була аларга. Монда инде кеше карый. Түлә аламмы, түлә алмыймы? Мәсәлән, һәрбер кешеләрдә тур 70-80 меңнәр иде. Все включено, 2 кешегә алдылар да, ә хәзер доплата 50 мең кирәк түләргә. Монда инде кешедән карый. Кайберсе әйтә, ярар барам, хәзер түлим инде, әйдәгез өстәмә түлим. Кайберләр дә юк, түләмим. Ләкин туроператорлар акча кайтармыйлар. Временно приостановлен дип әйтәләр. Казаннан кая баралар? Именно самолетлар прямой перелет баштан. Турция, аннары Египет, Мисыр. Юк, Египетне алып куйдылар бит. Хәзер Египет Мәскәүдән генә. Прямой перелет неге Шарм-эль-Шейхка кадәр, яисә Хургадага кадәр. Бәяләрен хәзер әйтәм Египет Мәскәүдән. Анда тоже только все включено. Трансферы да кергән, страховкасы да кергән, полный пакет дип әйтәбез Турция кебек. Менә 13 майда 7 тәнгә 100 мең 2 кешегә. Аннары Дубайга Име безнең прямой самолет. Мәсәлән, 25 майда. Хәзер инде анда уже кызу. Майда очар да, аннары июньдә уже кешеләр очмас дип уйлыйм. 25 майда 7 көнгә 95 мең 2 кешегә завтрак кына анда. Все включено, анда уже бәяләр башка. Дубай. Дубаймы, Шармы, Расвихаймы, Эмират инде бәяррәк. Аннары Турцияны әйттем, имем. Сочины июньдә. Мин 2 кеше, 2 зур һәм 1 бала белән дә карадым. 1 июньдә самолет белән 3 көнгә 74 мең, ул ашаусыз. Ашау белән 100-дән артык уже. Монда отельгә дә карарга кирәк. Монда самый дешевый, самый мин сезне нинди бәядән башлана дип әйтәм инде шул. Аннары майга карасак, Сочи, 15 майга, монда бит горячий турлар да бар безнең. Мәсәлән, ул баштан 100 мең тора, кеше алмый да, туроператоры төшерә башлый. Баштан 90-га төшерә, аннары 80-га төшерә, аннары 50-га төшерә. Ләкин Турция алай төшерми. Белмим, аңламыйм, менә мин үзем монда килгәндә, мин билетлар гына алдым. Билетларым 2 кешегә бала белән бер якка гына 60 мең чыкты. Безнең анда самолетта буш урыннар булды. Ләкин иртәгә китәм дигәнне карыйм, бәясен төшермәделәр дә. Бу Red Wings. Но Red Wings һәм Turkish Airlines икесе дә шулай эшли. Вот, алар теге горячий тур, алар өчен юк. Туроператор менә бәясен төшерде бит майга. Может, теге үзләре төшерде дип уйлыйм инде мин. Авиабилетлар белмим нишләп шулай. Хәзер авиабилетлар карадык, менә кичә бер кыз сорады. Турецкий авиалиния 2 кеше тигендә 2 якка майда китсә, июньдә кайтам ди 146 мең. Билетлар гына 2 кешегә. Ул турецкий авиалиния. Red Wings-ка миңа таптым. Ул 100 мең туда-обратно 2 якка инде. 100 мең 2 кеше. Хәзер без бөтенебез көтәбез Төркиядән яңалык. Алар бит әйттеләр, безгә булышабыз дип, самолетлар белән безгә булышабыз дип. Шуңа күрә бөтен күбесе, туристларның күбесе бәяләрнең, турларның бәясе төшә дип көтәләр. Тагы нәрсә? Безнең икенче урында Сочидан соң, Россияны карасак, име? Сочидан соң безнең Санкт-Петербург бара. Санкт-Петербург экскурсионный тур. Мин карадым 5 төнгә 6 көн 38 мең 2 кешегә. Самолет белән. Автобусный турлар бәясе арзанрак, әлбәттә. Аннары минеральные воды башлана 50 меңнән 2 кешегә бу. Теге завтрак, обед, ужин, аны кертсәк 62 меңнән. Әлбәттә, әйбәт санаторий булса, ул инде 100 меңнәр лечение белән. Аннары Алтай. Алтайны, монда безнең Казаннан прямой перелет Новосибирска кадәр бара баштан. Аннары 5-6 сагать машина белән барырга кирәк. Шуңа күрә барысы да бармас. Балалар белән особенно. Алтай, менә без бронируйс иттек 100 мең. 2 кешегә 100 мең. Әйбәт отель, таулар белән ничек теләде инде кеше. Крымнар, кайбер кешеләр әйтә, Крым нәрсә, әйдәгез бронируйс иттек, җәйгә таба. Ул бит хәзер 1 майга кадәр ябык. Портлары Симферополь, Анапа, Геленджик. Шуңа күрә без әлбәттә иң беренчедән әйтәбез, әйдәгез Сочины бронируйс иттек, яисә Абхазияны, нәрсә ачык. Ләкин кайбер кешеләр, алар бит машина белән бара ала. Отельне бездә бронируйс итә. Үзе машина белән бара. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2.
Менә миңа бик кызык Айгөл, Петербургка да турлар сатабыз дисез. Петербургка үзең аерым бару арзанракка төшмиме ул? Анда поездда йөри, самолетта йөри, анда шул ук отель үзең сайлый аласың яки фатир арендага алып тора аласың. Менә нәрсәсе аның турагентство аша нәрсәсе әйбәтрәк? Ул кайвакыт турагентстводан арзанрак бәясе. Мәсәлән, менә теге елны авиакомпания Россия һаман йөрдәйме, ни белән Библиоглобус туроператордан анда турлар, ул теге эчү белән, отель белән, трансфер белән 4000 кешедән. Үзең алсаң, даже отдельно отельне генә алсаң, анда 10000 отель генә чыга иде. Әйе, кайвакыт айрым-айрым алсаң әйбәтрәк. Шуңа күрә монда кирәк былай да карарга, былай да карарга. Бәяләрен хәзер әйтәм, автобусный тур. Мәсәлән, бу кешедән, бер кешедән Крымга 12000, Белоруссия 21000, Карелия 20000, Кавказ 17000, Мәскәүгә 6-7000, аннары Крым 26000, Алтай 30000, Золотое кольцо Россия 17000, Абхазия 14000. Абхазияны тоже яраталар, самолет белән дә бар булганда Сочига кадәр эчә, аннары автобус белән туристларны алалар. Ләкин Абхазиянең сервисы бит Турция караганда бик аста. Шуңа күрә кайвакыт җибәрәсең дә отельләрне Абхазиягә, кеше карый да карый, укый анда, һәм әйтә, ой, әйдәгез Турцияны там прокат карыйбыз. Менә теге соңгы вакытларда, былтыр да менә теге пандемия вакытында да Дагестан популярлашып китте. Анда ниндидер оештырылган туризм да бар име, кешеләр үзләре дә йөри, һәм андагы җирле ниндидер компаниялар оештыра име, ниндидер экскурсиялар, таулар, диңгез. Менә безнең Казан ягыннан аңа ихтыяҗ бармы, сорау бармы дигәндәй. Бик күп түгел, конечно, но 3 ел элек карасаң, бер дә юк иде. Хәзер былай кешеләр ярата. Тауларны карарга яратучылар, экскурсияләрне, актив кешеләр, алар баралар, сырыйлар. Дагестан, менә Мәскәү белән бергәдер инде 3нче урында менә Дагестанда. Анда ничек, менә анда сервис ничек соң ул якларда? Шундай ук ниндидер ашау урыннары, әлеге дә баягы яшәү урыннары. Безнең туристлар бик канәгать кайта. Чөнки анда менә теге табигать матурлыгы, бөтен нәрсә, бөтен сервисны, бөтен теге минусларны каплап куя. Мәсәлән, Абхазиягә кеше бит ул отельгә бара да, һәм менә 7 көнгә бара, 1 көнгә экскурсиягә бара, 6 көн шул отельдә ята ул. Ә монда Дагестанга алар экскурсионный тур, монда 1 төн, монда 2 төн, аларны йөртәләр. Күп нәрсәне күрсәтәләр. Шуңа күрә кеше теге вау, теге, искиткеч шундый ниләр, эмоциялар, шуңа күрә мондай минусларга да карамыйлар. В основном алар кайталар, ой, шул кадәр ялыйттык, моны карадык, моны күрдек, шул кадәр тәмне ашадык. Алар моның белән менә ничектер башка төрле отдых, башка төрле вообще. Менә Башкортстанның анда да таулар бит инде, анда Бирҗән районы бар. Шүлгән таш мәгарәсе. Без менә теге пандемия вакытында Хазина тур җитәкчесе белән сөйләшкән идек, Камил Сираҗетдинов белән. 2 ел элек була, име? 20нче ел башында зарланган иде, чөнки инфраструктура юк. Минем алып барасым килә анда туристларны ди, ләкин кая алып барырга белмим. Бар анда берничә шундай оештырылган кемпинг дисәң, кемпинг түгел инде, ниндидер йортлар, анда нәрсәләрдер. Ихтыяҗ бар аңа. Туроператорлар оештыра башладылар. Баштан берсе, аннары икенчесе. Шулай икенчесе дә оештыргач, значит спрос бар. Ниме, былай гына ул эшләмәс тә иде. Ләкин менә без бер дә Башкирияне бронис иткән юк. Менә Нижний Новгородка барган кеше. Менә автобусный тур, аның бәясе бик әйбәт иде, анда 9000. Менә Нижний Новгородка бардылар. Менә Башкириягә бер дә нитмәде без. Менә Татарстанда бармы безнең шундый, белмим, чыгып, кирип йөри торган урыннар, ял итәргә урыннар? Булгарга да баралар, Свияжскига да баралар. Безнең бик әйбәт урыннар. Шуңа күрә безнең бит отельләр дә күп Казанда буш түгел. Бик күп кешеләр килә. Һәм миңа да әйтәләр инде кайбер кеше, күбесе әйтәләр, нишләп син Казанга шул кадәр күп кеше килгәч, нишләп син аны оештырмыйсың тигез. Без күбрәк теге чит илгә яратабыз, җибәрергә. Былай беләм, что бик күп кеше. Менә кайберләр сорыйлар, экскурсия күрсәтегез дип, мин аны аннары гидларга җибәрәм дә, алар үзләре анда сөйләшәләр. Сезнең бизнес Instagram аша бараймы, Айгөл? Инстаграм бар безнең.
Инстаграмга чыгарабыз. Хәзер Россиядә бит ул бик эшләмиме? Охватлары бик каты төште. Без монда Турциядә бик әйбәт, конечно, эшли. Теге элекке кебек Россиядә. Ләкин менә карыйм, охваты бик каты төште. Без Telegram группасында да группа ясадык, аннары WhatsAppта да безнең группалар бар, төрле горячий турларда дип атала торган. Татарча подкаст 2. Һәм быел бит мин тагын икенче направление алган идем, круизлар. Бөтен җирдә теге зур 515 катлы, 20 катлы круизлар. Ләкин менә хәзер карыйбыз, 1 майданында яңалыклар килгән. Русларны утырталармы, утыртмыйлармы, шуларны мин хәзер беләсе килә. Чөнки информация бар, ләкин ул теге неофициальный, шуңа күрә. Барырга теләүчеләр бармы? Әйе. Ул бит дигән, мәсәлән, минем дә барганым бар име. Январьда мин бардым Дубайдан. Сез Дубайга ишеп киләсез, үзегез утырасыз шул пятизвездочный теге Титаник кебек. Лакшери уровень, нинди кешеләр, анда ялайт, нинди матур күлмәкләр киеп. Быел юкмы проблемалар? Минем иң кызыктыра, минем өчен иң актуаль бер, чөнки былтыр мин менә бу круиз алган кешеләрнең бик күп зарларын ишеттем. Facebook'та бик күп язылды. Круиз алынган, корабль бар, ул килеп җиткән, менә Дубайга килеп җиткән очкыч белән, әмма аны карантинга утыртып куялар. Пароход үзе йөри, бу отельдә утыра. Хәзер менә бу ниләр белән ничек, вакциналар белән, тестлар белән? Монда инде нидән карый, нинди илләргә бара? Мәсәлән, Греция бит безне спутник В белән принимать итә. Мәсәлән, Грециягә менә круиз Турциядән китә, менә ала бирсә, белмим, утыраммы, утырмыймы, утырталармы. Шул яңа ниләр белән, яңалыклар белән. Аннары без анда Израиль, аннары Кипрга барабыз, аннары Грецияның Фина, Санторини, Родос, әйме? Шунда йөргән. Һәм, мәсәлән, мин башта утырганда Турциягә бит спутник В кирәк. Исе тест килгәндә. Аннары минем бар спутник В, әйме? Аннары мин утырам шул спутник В вакцинаны күрсәтеп, Грециягә ул бара битен бу Афинага да, Санторинигә да. Аннары Израильдә мин шул круизда тест ясыйм, Израильдә чыккан өчен. Аннары Кипрда тоже ясыйм тест шул круизда. Мин ишеткәнем бар, ишеткәнем дә түгел инде, минем дустым. Теге елны ул турагентствода эшли инде. Аларны реклама итеп алып киттеләр Турциягә шул круиз, ләкин ул берсе мондай гына круиз, ничек дип инде Турциядә йөри торган круиз. Һәм кызларны баштан тест бирделәр. Кайбер кызларның, бу кызның да положительный тест чыкты. Аларны 10 көнгә отельгә Анталиядә 10 көн яттылар алар шул отельдә. Аннары кайтарып җибәрделәр. Шулай хәлләр бар, әйе. Хәзер ул пандемия ниләре, шикләүләре бик әллә ни куркыныч булып та тоелмый инде хәзер. Бүгенге вазгыятьтә. Самолетлар гына ясый иде. Хәзер кешеләр дә тестларга өйрәнеп бетте. Шуңа күрә кайбер кешеләр әйтә, мин Мексикага барасым килә. Мексикага барасым килсә, ул теге башка илләргә барасың килсә, Стамбул аша гына бар була. Баштан Стамбулга киләсең дә, аннары үзең барасың. Италиягәме, Франциягәме, Испаниягәме. Ләкин бар менә Мексикага шул кадәр барасы килә. Менә шул кадәр. Мәдәм бар Шри-Ланкага. Шри-Ланканың бик әйбәт бәяләре хәзер. Ул бит шул кадәр матур ил, шул кадәр күп экскурсияләр дә бар анда. Мәсәлән, 10 көнгә барасың, 5 көн анда матур итеп экскурсиялар карап йөрисең. 5 көн океанда ял итеп ятасың. Бәяләре 140 мең 2 кешегә. 10 көнгә Мәскәүдән прямой перелет, Аэрофлот 8 апрельдән йөри башлады инде ул. Һәм йөри. Анда завтрак кына, ләкин нигә Азиягә барганда инде кешеләр күбесе белән завтрак белән баралар. Әйбәт бар, юк барыбер Мексикага барасы килә. Шуңа күрә мин тоже аңлаттым. Билетларны аерым алырга, отельне аерым алырга, Стамбул аша ичәсез. Шулай гына бар була аларга. Азиядән тагын кая барырга була? Шри-Ланкадан башка. Таиланд бар була. Ләкин Шри-Ланка ул теге тестлар буенча бик җиңелрәк. Җиңеләйттеләр алар. Таиландка барыбер теге тестлар, паслар ясарга кирәк. Шуңа күрә Азия әйтсәләр, без беренче Шри-Ланкага барабыз. Дип әйтәбез, проблемнарыбыз булмас дип. Шулай безнең Казаннан Мальдивалар бар. Мальдива. Ул Казан, Дубай, Мале оча самолетлары, то есть пересадка белән. Шулай Мәскәүдән тоже шулай, чөнки прямой перелетлар юк.
Мальдивага Аэрофлот әле ишмәй, ләкин бүген яңалыклар чыкты. Мәскәүдән Мальдивага Аэрофлотлар ала бирсә очарлар дип. Кайчан әле карамадым менә. Туроператорлар бәлки куйырлар. Мәсәлән, Мальдива 2 кешегә 250 мең завтрак ужин. Казаннан Малига кадәр. Татарча подкаст ИТЕР. Мин хәзер менә бу лакшери ял итүдән тагын үзебезнең якка кайтасы килә. Минем иң яраткан төр, туризмның иң яраткан төре ул төрле авылларда йөрү. Авыллар, матур авыллар, тарихи авыллар карау, фермерлар утарларында яшәү, мәсәлән, ул Европада бик популяр име, анда Альп тауларындагы шундый шәле йортлар, яки Франциядә, яки Нидерландыда, ул шундый урманнарда яши торган, авылларда яши торган йортлар, шундый инфраструктура. Кичкенә генә Словенияны минем мисалга китерәсем килә. Ул теге Көнбатыш Европада да урнашмаган, Европа берлегенең бик теге иң бай иле дә түгел бит инде. Югыйсә, ләкин анда менә һәр мәгарәгә, һәр кичкенә генә ниндидер бер матур урынга кадәр асфальт юллар, машина куя торган урыннар, анда капкалап алырга, анда су эчәргә, хәтта бушлай шундый сулар агып тора, син шешәгә тутырып ала аласың һәм юлыңны дәвам итә аласың. Һәм теге туристлар өчен махсус сукмаклар, барысы да аларның яңгырда йөрер өчен дә көйләнгән, кояшта йөрер өчен дә көйләнгән. Һәрбер белмим инде, һәрбер адымыңны син рәхәт иттереп атлыйсың, яки анда велосипед белән йөрергә була, яки җияү йөрергә була. Менә шушы әйбер безнең Татарстан һәм Башкортстанда да ясап буламы? Бигрәк тә менә Башкортстан инде шул кадәр, белмим, Словениyaдан яки кайбер Европаның башка илләреннән бик аерылмый табигати ягыннан дип әйтәм инде. Ләкин анда барып җитәр өчен безгә бик күп көч куярга кирәк бүгенге көндә. Менә бу әйберне гомумән үстереп буламы? Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен ниндидер ташландык авылдан турист авылы ясарга кирәк дип уйлыйм. Чөнки яшәп торган авылда туристлар китереп йөрү миңа калса. Мен просто күз алдына китерәм, минем шундый картина: сыерлар кайта, авыл халкы үзенең сыеры үтмәсен дип тырыша, һәм монда туристлар йөри. Ул туристларга шундый әдәпле сүзләр эләгәчәк, машиналарын куйган өчен дә, автобусларын куйган өчен дә. Менә теге син әйткән чит илдәге кебек ул туристик авыл булса, теге ул әле Европадан бигрәк миңа мәсәлән Төркиядә бик ошады. Бурсада шундый авыл бар, Джумала кызык көй дигән, ул өчен тарихи урын. Анда велосипедлар белән йөрү бик кыен инде. Ул туристик һәм яртылаш теге, ничек дип әйтим, чын дигән натураль авыл. Анда прям тракторлар белән йөриләр кешеләр. Алар нәрсәләрдер нидер җирләр эшкәртәләр. Әмма ул менә 70% ул туристик, алар туризм хакына яшиләр. Аннары без кайда булдык? Каракөй дигән авылда, аның исеме генә инде авыл. Әмма барыбер сакланып калган таш өйләр бар. Һәм анда прям котырып киләләр Европадан. Немецлар, алманнар килә, инглизләр килә. Анда пенсионерлар йортларны озак вакытка арендага алып, рәхәтләнеп яшәп яталар. Әмма мин бездә моны әле тиз арада күз алдына китерә алмыйм. Менә Мөслимдә нәрсәләр оештырасылары килеп йөриләр иде, әйме? Алар бик төзекләндерә, районны да бик төзекләндерә беренчедән. Икенчедән, Татарстанда тагын әле бер йөзем агачлары белән ниндидер тема бар. Ниндидер плантация, һәм шунда килергә була. Бу теге Европада бик популяр тема. Кергән өчен дә түлисең, һәм чыкканда менә күпме җыясың җиләк-җимешне, шуның өчен дә түлисең. Аннары теге Кама тамагында ниндидер глэмпинг, глэмпинг ашарга тырышканнар иде, аны күпмедер эшләде дә бугай. Белмим, хәзер быел эшләячәк микән ул? Ничек? Аның уңышлы булды микән ул? Кешеләр килде микән? Башкортстанда менә мин укыган идем, анда быел Бурзянский дигән, Бирҗан дигән туристик рекреацион кластер барлыкка киләчәк икән. Анда Бирҗан районы, Күгәрчен, Куйыргазы районнары бер ала икән инде ул. Һәм анда башкорт авылы дигән шундый этник комплекс барлыкка килергә тиеш инде. Белмим, никадәр аны эшләп бетерә алырлар быел. Һәм никадәр ул популяр булыр. Ул популяр да булыр, әйме, анда барга да теләрләр кешеләр, ләкин әлеге дә баягы шундый Россиянең бер үзенчәлеге ул да булса ераклык.
Син хәтта Башкортстанның мәсәлән Илеш районында яшәсәң дә, Бирҗан районына барыр өчен сиңа 7-8 сәгать кирәк. Һәм ул бик авыр юл. Әлеге дә баягы. Авыл җирләрендә әле бөтен җирдә дә асфальт та юк. Һәм иң беренче чиратта миңа калса, менә шушы юл инфраструктурасын эшләргә кирәк. Барып җитәр, менә машина, автобус, андай кирәкми вазиклар түгел, менә гадәти машина 2 балаңны утыртып барып җитәрлек, хәтта бер көн эчендә барып җитәрлек юллар. Актанышта бер аэропорт кирәк, бер янда аэропорт. Һәм туры очышлар. Әле поездлар да бит, менә поездлар хәтта менә Казан-Уфа арасы һәм Уфадан һәм теге якка Урал ягына таба ниндидер уңайлырак поездлар булса да шулай бик әйбәт булыр иде дип уйлыйм мин. Әйме Айгөл? Сез бит әйтәсез, менә теге татар авылы, менә минем әтинең абыйсы Минидамир Камалетдинов, татар этнографический музей ачты Свияжск ягында. Һәм ул менә шул күрсәтә, ничек татарлар элек яшәделәр. Анда мәчет дә төзегән, мельница да төзегән. Менә безнең кунаклар килгән инде Якутиядән. Һәм әниләр шунда бардылар бу якутларны күрсәтергә дип инде. Алар анда кабартмалар да пешергән. Теге юри генә түгел, менә шын мичтә, анда ат та бар, теге казлар да бар. Теге бер көнгә барса кеше, яисә Мәскәүдән килдеме ул шул ничек яшәделәр алар, кузнец та бар анда әллә нәрсәләр бар инде. Теге элеккеге безнең мишәрләрдә сәлимсәк дип атала торган татарча ничек дип атала ул? Качели. Теге качелер озын, ул да бар анда. Берәр палатка куйсаң, шунда бер көн яшәп, ләкин менә бер көнгә бара аласың. Ул менә татарларны күрсәтә, ничек алар яшәделәр. Ничектер сүздә әйткән инде, анда элеккеге йортлар, анда кунып та була бугай. Менә бар бит ул менә шуны развивать итә, внутренний туризмны. Менә кешеләр килсен, карасын, мәчете дә бар, суы да бар, яшәп була, пешереп була. Әйткәндәй, Миндамир Камалетдинов турында Азатлык язып чыккан иде. Дамир ага белән видео да чыкты. Аны сайтта эзләп табарга мөмкин. Миңа калса, менә моның потенциалы бардыр дип уйлыйм мин. Менә мин бөтен күңелем белән менә шундый әйберләрнең барлыкка килүен телим Башкортстанда, Татарстанда һәм менә ул чынлап та ул беренчедән сине менә шушы төбәкнең тарихына ничектер җәлеп итәме, син шул тарихын өйрәнергә мәҗбүр буласың дип әйтим мин инде. Үзеннән-үзе килеп чыга менә шул тарихын, гореф-гадәтләрен һәм бу менә шул безнең традицияларны саклауның бер юлы да була ала дип уйлыйм инде мин. Һәм башкаларга күрсәтүнең. Чынлап да яки инде дә Казанның архитектурасын, Казанның нинди матур җирләрен ансы бер әйбер. Ләкин теге бу этник комплекслар ул инде икенче әйбер. Ул безнең шулай ук бер байлыгыбыз, аны күрсәтергә кирәк. Чит ул бик популяр. Аннары урындагы халыкка булыр иде, зирәк кенә булса да матди табыш булыр иде. Ягъни ул туристлар барыбер нәрсәдер сатып ала, яки сувенирлар, яки ашарга дигәндәй, авыл халкы өчен мәсәлән ул ниндидер плюс булыр иде. Һәм иң мөһиме шундый табигый, химиясыз ашау, авыл кешеләреннән сөт, йомырка сатып алалар, май, кайма. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Booking һәм Airbnb китте бит инде Россиядан. Хәзер бармы нинди дә булса башка төрле сервислар Россиядә? Россиядә Островок дигән ул Магадада эшләде, хәзер дә эшлиләр алар Островок. Анда күп отельләр бар, аларны бронировать була, руслар да, белоруслар да бөтенесе бронировать була. Яисә, мин мәсәлән, берәр отель сорасалар миннән, Островокта да карыйм, отельнең сайтына да кирип карыйм. Алар бит отельнең сайтына да кирип бронировать итеп, аннары килеп, отельгә түли алалар, име? Ләкин шулай мин туроператорларда карыйм. Туроператорларда эшсез гына, отель гына. Алай да була. Без алай карыйбыз. Мәсәлән, һаман чагыштырам инде мин бәяләрен. Операторларда отель гына бронировать итсәк, аның бәясе әйбәтрәк, яисә отельнең сайтына барып карасаң. Белоруста телгә алып киттегез, әйме?
Үзбәкстан, Казакстан, Кыргызстанга нинди ихтыяҗ, сорау бармы аларны? Чөнки менә кайбер кешеләр менә шул гомумән теге туроператорлар сүзләренчә, аларга шулай ук сорау арта, аларда ниндидер программалар барлыкка килә. Әйе, менә бүген дә укыдым яңалыклар. Туроператор Пегас Туристик Казахстанга турлар оештыра башлады. Безне яшьтеләр аларны тыңлап алырга, аннары туристларга сөйләргә. Ләкин Казахстан менә әле без ничектер үтмәдек әле аңа Казахстанга. Ә менә Үзбекстан, әйе, аны туроператорлар 1 ай элекме или 2 айлар элекме менә бик ката продвигать итә башладылар. Үзбекстанны, әйе, аны сырыйлар кешеләр. Үзбәкстанга Казаннан туры очыш бармы? Бу турлар туроператор Мәскәүдән куйган инде. Теге оештырылган турлар. Миңа калса Үзбәкстанның потенциалы бик зур. Туризм буенча да, релокация буенча да. Чөнки илнең икътисады хәзерге вакытта үсеш юлында. Татарча подкаст 2. Менә ни өчен Россиядә менә бу эшке турлар тышкы турларга караганда кыйбатракка чыга? Минем бу сорау Сочига күбрәк кагыла, конечно. Чөнки отельләр күбрәк бәяне, белмим инде, все включено. Менә без ничек уйладык турын, нишләп аларның бит Сочида все включено, һәм Турциянең все включеносы бик ката аерыла. Исеме шул, ләкин айырмасы бик зур. Анда все включено Төркиядә, ул завтрак, обед, ужин, ул бар, ул гүзлеме, анда пешерәләр, нитәләр. Теге завтрак, обед, ужин арасыннан тагын ашаталар. Ә менә все включено Сочида, завтрак, обед, ужин, аннары сулар анда, соклар бирәләр инде, шул все включено булгач, һәм бәлки чаепитие булыр, анда печеньеләр куерлар. Бар, менә Төркиягә Альян дигән отельләр, алар Төркиянең все включесына бик каты якын, име? Ләкин аларның бәяләре Турция 2 кат 5 әйбәт 5 отельгә бар була. Шуңа күрә мин аларны как бы чагыштырмыйм да. Белмим, аңламыйм, нишләп шулай продуктлар. Менә мин бит хәзер Төркиядә, име? Продуктлар монда арзанрак. Итне карамасак инде, итне, име? Менә бер теге укыган идем мин шундый, әлегә баягы Төркия отельләренең инфраструктурасы шулай көйләнгән ки, отель артында ук помидор плантациялары, әйме? Һәм анда шуның артында ук кыярлар, нәрсәләр үсә, һәм алар менә бу помидор, кыяр, җимеш, җиләк-җимешләр үстерүчеләр белән отельләрнең бәйләнеше шул кадәр көчле, алар махсус алар өчен үстерәләр, һәм шунлыктан алар арзангарак төшә. Менә Краснодар крайлары Гәрчә, анда да бит инде табигать, ягъни климат шундый юк булса да, кунакханәләр артында помидорлар үсми. Һәм импортны җайлау, импортны көйләү дә Төркия помидорлары никадәр генә арзан булмасын, ләкин аны Сочига китереп җиткергәнче барыбер күпмедер акча, күпмедер вакыт кирәк. Татарча подкаст 2. Акча мәсьәләсендә, Айгөл, Төркиягә Русия акчасы белән барып буламы? Ничек түләргә турларны, доллар каян алырга дигәндәй, карта белән барып буламы, Мирка? Менә турларны без бит Россиядә түлибез туроператорга. Ул барысы да рубль белән бара. Рубль белән кеше безгә түли, без аны туроператорга түлибез. Туроператор үз эшендә үзе җибәрә инде анда. Күбесе сорый, ничек барырга, безнең евро, доллар юк, ничек түләргә? Менә мин ничек эшләдем? Мин карта Мира ачтым, Сбербанк карта Мира ачтым. Һәм монда килеп, приложение хәзер әйтәм, приложение Корона. Приложение иттем, Сбербанк онлайндан шунда җибәрдем акчамны, һәм почтага барып, почта ПТТ банкка шуннан алдым шул наличканы лира белән. Бик әйбәт ние дә, нәрсәле курс та әйбәт. Хәзер әйтәм, ничә иде сыңанда? 1 лира 5 һәм 7 сум. Аннары комиссия 100 сум алдылар мысыңанда. Кибетләрдә, кафеларда мин баштан карта Мир белән түләргә тырышам. Ләкин Турциядә эш кенә банк безнең карта Мир белән эшли. Һәм монда
бу кафеда нинди эквайринг куйган, шунардан карый. Чөнки, мәсәлән, бер кибеткә кердем, шул ук исеме, пятерочка булсын инде, например. Карта белән түләдем, әйбәт, барысы да үтте. Икенче көнне башка урамда шул ук магазинга кирдем, аларда булмады инде. Анда наличка түләргә кирәк. Виза, мастер-картлар бер дә үтми, бер каяда. Кафеда да ниттем, нидә дә, кибетләрдә бер каяда. Менә базарларда әлбәттә ни кирәк? Наличка гына. Менә корона аша любой сумма. Анда ничә кирәк, шуны ни дәсең, аласың. Аннары хәзер әйтәм нинди банкта, Сбербанк карта мира. Зират әйе, шул банкта 750 лира, әйбәт курс, 100 сум гына комиссия, тоже наличка белән алып була. Главное ни белән килергә, не Сбербанкмы, пластиковая карта мир ясарга. Это обязательно. Визуально түгел, а менә именно чтобы обязательно үз картасы булсын. Элек автобуста да түләп була иде, шул карта белән Сбербанк карталары белән. Хәзер менә автобуста түләп булмый, наличка түлисең, яисә ни карталарның аласың, теге карта, автобусный карта, шунда акча саласың аннары. Татарча подкаст 2. Без Калининград турында да бер сүз әйтмәдек. Менә Калининград, ул сентябрьдә булганы бар анда, бик каты миңа ошады. Калининградны тоже сырыйлар, бик әйбәт сырыйлар. Ул теге үзенең Россиядә, әмма теге берсәк Европада булган кебек тыйыла. Бәйләре дә әйбәт, 38 меңнәр 2 кешегә. Ул теге очу һәм отель мәсәлән. Анда бит янында тагын ниләр бар, төрле үз шәһәрләре арасында анда автобус да йөри, электричка да йөри, Светлогорский да, Балтийская барган бар, анда баргач Instagram үзе куя, самая западная точка России дип куя, ни отметкасы үзе. Шуңа күрә Калининградка тоже бар була, бик әйбәт, бик матур, шул кадәр шадмия. Хәзер менә бу туроператорлар, турагентлар өчен иң йолдызлы сәгать димсең, чөнки менә теге үзе генә сәяхәт итәргә яраткан кешеләр дә, менә бу дикарем барырга яраткан кешеләр өчен дә бик проблемалы. Менә бу Airbnb, Booking аша отельләр табу, сайт аша билетлар алу, чөнки Россия карталары күбесендә эшләми. Мин әле хәтерлим, Мәскәүдә урамда зур чират иде, Turkish Airlines офисы янында. Мин аңа бик аптыраган идем, соңыннан аңлашылды, чөнки сайт аша алып булмый. Менә бу MasterCard визалар эшләми Россия банкларының. Шуңа күрә халык үзе офиска килеп билетлар ала. Ягъни 10 ел элек ничек билетлар алганбыз, путевкалар. Хәзер дә шул чорга кайтабыз. Һәм менә без башлаганда Айгөл әйткән иде, мин үзем теге читтән торып эшлим. Шундый клиент офиска килеп, кул куеп түләде дип мине. Турна. Минем өчен ул ошылай ук теге иске чор кебек тыйыла, чөнки күбәйбер бит онлайн эшләнә. Нидер офиска барып йөрисе дә юк. Әмма хәзерге вакытта менә бу карталар белән проблемалар тугач, туроператорлар миңа калса бик коткара халыкны. Ягъни беренчедән менә сез әйткәнчә, алар аша кай вакытта шүзрәк тә килеп чыга. Икенчедән, менә бу банклар белән проблеманы шише диергә була. Өченчедән, ул бит кешене үзе генә менә калдырмый чит илдә. Аның системасында язылыр, мәсәлән, анда Иванов, Петров кайтмаган, теге бусы Мальдивада ята, әле бусы нидә Турциядә ята. Һәм аларга дип әйтәм инде, туристларны алар анда калдырсалар бик начар була. Булачак туроператорлар өчен. Шулай туроператорлар аша бик җиңел отельне бронировать итәргә. Хәзер отельләр берсәк алыштыралар. Мәсәлән, алар кеше 6 айга да килә ала. 6 айга килә ала һәм шул отельдә яши. Алар менә бәяләрен күрсәтәләр, хәзер бәяләре хәзер әйтәм менә все включено, яшисен 5 звезд. Бер ай аларның 2000 евро, ул 2 әтиәни һәм бала. Менә шундый программалар хәзер отельләрдә нитә башлады. 6 ай бит инде ул теге визасыз период түгел. Менә 6 ай ул украинецлар өчен ясадылар. Аларга справка бирәләр дә ВНЖ дә кирәкми ясарга. Берсе кирәкми ясарга. Безгә ВНЖ ясарга кирәк, конечно, русларга. Кайбер отельләр рөхсәт итә ВНЖ ясарга үзләренең территориясендә. Да, справкалар бирәләр. Молодцы, что тоже әйбәт бит программа придумывать иттеләр. Менә кеше анда килә ала мәсәлән.
Айгөл, сезгә бик зур рәхмәт безнең подкастка килүегез өчен. Без туризм өлкәсе турында сөйләштек. Җәйгә кайларга барырга була, Россия эчендә кайларга барырга була, бәяләр, отельләр һәм мөмкинлекләр турында. Татарча подкастта кунакта экзотика тур җитәкчесе, турагент Айгөл Сафина булды. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Татарча подкастларны сез озатлык.org сайтында, Озатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.